Қазанның городская урамындағы газ хужалығы қызметі. Коридор тулам, халық ширатын күте. Оларның бірілеші яңа келешу түзірге келген. Мен өзім тұрам өз үйім білін. Техник қызмет көрсету турындағы келешуні яңартырға кереклігін Алсу Ғабдрашитова үйдегі газ жайламаларын тексерерге келген ұстадан ішіте. Әлеке плиту ток обслуживали горгаз. Kaçılını bütün spesializirli organizasyonu обслуживает itaydı. Hazır yana zakon boyunca kaçılığa da Kazan Gorgaz bilen договор tizerge kerek. Şuna göre mine dokumentlarını alıp Kazan Gorgaz'a kildim. Hem договорını hazır mine mında yanadan tırkarga edip. Onun kıbıklar mında bugün distelegen. Bu eli bir gine adres boyunca. Мне пришла смс, сообщение на телефон. Менин телефонга смс хабар келди. Онда законга яңа өзгөрүш киртиле деп жазылган иде. Бу хабардын дүрүсме экенин билерге һәм керек булса, келишүүнү яңартырга деп келдим. Пришло да уведомление о переоформлении. Техник хизмет көрсөтүү турундагы келишүүнү яңартырга керек деген хабар алдым, шуңа келдим. Чүнки 1-чи январдан Горгаз гына хизмет көрсөтөчөк экен. Документтер тартипте турсун деп уйладым. 1-чи сентябрдан газ хизмети турундагы федераль законго өзгөрүш киртилди. Көп фатирлы турак һәм шәхси йортлардагы барлык газ жайланмалары һәм газ үткәргечләренә хизмет күрсәтү өчен хәзер бары тик газ оешмасы гына җавап бирәчәк. Моңа кадәр әлеге эш белән махсуслашкан оешмалар шөгыльләнә иде. Яңа закон газ хезмәтенең вәкаләтләрен арттыра. Основная суть в яңа законның төп мәгънәсе 2024 елның 1-чи гыйнварына кадәр техник хезмәт күрсәтү өчен килешүне махсуслашкан, моңа хукукы булган теләсе кайсы оешма белән төзеп була иде. Хәзер ул оешмалар субподрядчы оешма буларак кына җәлеп ителергә мөмкиннәр. Килешүне газ белән тәэмин итүче оешма белән төзергә кирәк. Узган атнада Түбән Кама һәм Яршалыда газ бүлекчәләрендә шират хасыл булды. Килешүләр саны кискен арткан иде. Түбән Камада 105 мең фатир һәм шәхси йорт газ белән тәэмин ителгән, ә килешүне 5 мең генә төзегән. Димәк, халык белми булып чыга түгелме? Күп фатирлы йортларның тышкы ягыннан сузылган һәм подъезд ишендәге газ үткәргечләре өчен идарәче оешма яки торак милекчеләре ширкәте җавап бирә иде. Хәзер аларга килешүне Горгаз белән төзергә кирәк булачак. Ә фатир ишендәге газ җайланмалары һәм милек булып саналган газ үткәргечләре өчен фатир хуҗасына килешү төзисе. С выходом этого законодательства еще яңа закон белән бергә Россия Төзелеш министрлыгы яңа күрсәтмә дә чыгарды. Анда килешүнең яңа калыбы формасы расланган. Алар гамәлдәге килешүдән бик аерылмый да, әмма барлык килешүләр дә шуңа туры китерелеп яңартылырга тиеш. Татарстанның төзелеш министрлыгында әйтүләренчә, бүген районнарда идарәче оешмалар белән килешүләр 9%-ка гына яңартылган. Заключено 397 договоров. Бүгенгә идарәче оешмалар белән 387 килешү төзелгән. Алар 2646 күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтә. Газ кертелгән бөтен йортларның әле 17%-ында гына килешү яңартылган. Алексеевск, Опас, Орша, Тәтеш, Этне, Тилеш районнары халкы килешүләрне узган атнада яңартып бетергән. 11 районда килешү төзиләр генә. 25 районда эш башланмаганда аны 2024 елның 1-чи гыйнварына кадәр башкарып бетерергә кирәк. Без бүген газ оешмасы җитәкчелеге сорадык. Мәгълүмат ни өчен иртәрәк бирелмәде һәм ул кайда бар? У нас на сайте есть. Сайтта кулланучылар өчен айрым бүлек бар. Килешүгә гаризаны электрон почта аша биреп була. Документлардан паспорт һәм милек хокук турындагы таныклык кына кирәк. Килешүнең проекты әзер булгач, кешенең вакыты билгеләнеп, ул әзер килешүне килеп кенә алып китә. Теләүчеләр абонент пунктына барып та килешүне төзей ала. Югыйсә тәэмин итүче оешма йортка газ бирүне туктатырга да хокуклы. Штрафлар бар. Юридик затларга 100 меңгә кадәр, халыкка 2 мең сум. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.